Қоля алейхи салауату вассалам: "Иза хакамтум фардлю, ва иза қаталтум фахсину, фа инна Аллаһа мухсинун йыхыббуль мухсинин." Пайгамбербыз саллаллаһу алейхи вассалам айтты: "Агар да сиз ниндидир қарар çıқарсагыз, ниндидир қарар çıқарса икән, гадл болугыз. Агар сиз нәрсанидир үтерс, үтерс икән, моны тиешінчә эшләгез. Ҳақиқатта игъли һәм иглик эшләүчеләрне ярата. Хакимлек мәсьәләсенә килгәндә, ягъни Пәйгамбәрбез әйтте бит: "Нин дидер, карар чыгарасы икән, гадиль булыгыз." Әлбәттә монда кади яیندә судия турында гына сүз бармай. Монда барлык кешеләрдә кире. Мәсәлән, әти кеше үз гаиләсендә баглалар арасында гадиль булырга тиеш. Бир дәрәҗәле кеше, мәсәлән, эш өрындагы өзениң эшчләре белән гадиль булырга тиеш. Яни кемгә кешеләр үстеннән бер кеше булсын мол, 100 кеше булсын мол, 1000 кеше булсын, кешеләр үстеннән үстеннән ниндидер хакимлек бирелгән, хакимлек бирелгән ул гадир булырга тиеш. Ул гадир булырга тиеш. Ә һәм әйтте пигамбарыбыз, әгәр нәрсәне бер үтерәс икән, моны тиешенчә эшләгез диде. Монда сүз бара, әгәр мәсәлән, син хайван чаласың икән, әйтик, тавык чалганда да, сарык чалганда һәм башкасы мұны тиешінше ішлі оның улуын хайванның улуын нешік жеңіл айта аласың шулай жеңіл айт мәселен пышағың өткен болсын ә, бұл пышақты хайуанға көрсетме ә, нешік бұл сен шаба тұрған хайуанны жеңіл айта аласың өлімін шулай жеңіл айтуға керек ған пайғамбарымыз айтты аллах игілікли һәм игілік ішлеушілеріні ярата еді демек сен әгерде әғәділ боласың екен біраң нясыны утырғанда, яны хайванны шылғанда жигін айтасын екен, демек, сен игілік арсан намдаласын, хан Аллах сені